Исәнмесез, дуслар? Бер тикшерелмәгән мәгълүмат шәхеснең яки тулы бер оешманың абруен юкка чыгарырга мөмкин. Әйе, нәкъ шулай. Әмма дөрес булмаган мәгълүматны төзәтеп була бит диярсез. Була әлбәттә. Әмма бер хаталанганчы 1000 кабат тикшер. Без бүген фейк һәм факт-чекинг турында сөйләшербез. Нәрсә соң ул фейк? Бер сүз белән аны ялган мәгълүмат дип әйтәбез. Шулай ук бу сүзнең дөреслеккә туры килми торган фальш, расланмаган мәгълүмат дигән аңлатмалары да бар. Мәгълүмат, фактларның дөреслеген тикшереп бирү журналист кешенең үз абруен автор буларак халыкның аңа ышанычын саклап калырга ярдәм итә. Текст, фото, видео аша ирештирелгән мәгълүмат тикшерелмәгән, ялган икән, һәм моның шулай булуын сезне укып бара торган аудитория белеп алган икән, сезгә карата ышаныч кими. Фәлән журналист ялганларга ярата дигән фикер урнашачак. Мондый хәбәр халык арасында аңлашылмаучылык, ыгы-зыгы, курку хисе барлыкка китерергә мөмкин. Шәхси блог алып барган очракта да башка бер чыганактан алынган мәгълүматны тикшермичә үзеңә урнаштыру рөхсәт ителми. Инде дәүләт матбугат чараларында эшлисең икән, мәгълүматны кат-кат тикшерү мөһим. Фейкларның максаты нинди соң? Ялган фактлар аша халыкны кызыксындыру, аудитория җәлеп итү, аның игътибарын мөмкин кадәр тотып тору һәм популярлашу. Ләкин хәбәрнең ялганмы, дөресме икәнен ачыклау юллары бар. Мәгълүматның хаклыгын тикшерү. Монысы инде факт-чекинг дигән төшенчә булыр. Тәрҗемәдән ул факт тикшерү дигәнне аңлата. Факт ул чынлыкта булган һәм расланган хәл вакыйга. Ялган фактлар белән эшләү шулай ук бик куркыныч, чөнки син кешенең сәламәтлегенә зыян салырга мөмкин. Мәсәлән, фәлән чир вакытында менә шундый дару үләне кулланырга кирәк дип язып чыгасың икән, бу фактлар белән дәлилләнгән, фәнни яктан тикшерелгән, бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы тарафыннан расланган, табиблар зыянсыз булуын аңлаткан дәвалану чарасы булырга тиеш. Югыйсә, каяндыр ишеткән мәгълүмат белән эш итү кеше сәламәтлеге белән уйнауга китерергә мөмкин. Расланмаган мәгълүмат суд эскәмиясенә кадәр җиткерә. Рәсми рәвештә теркәлгән массакүләм мәгълүмат чаралары фактларны берничә мәртәбә тикшерә. Бу очракта алар законга таянып эш итә. Массакүләм мәгълүмат чаралары турында законның 49-нчы маддәсе дә шулай ди. Расланмаган мәгълүмат тарату тыела, чөнки мондай ялган тараткан өчен басманы җинаять җаваплылыгына тартулары да ихтимал. Ниндидер хәбәр җиткерү алдыннан аның дөрестлегенә 100% ышаныгыз. Әгәр инде үзегез дә шикләнәсез икән, чыганакны күрсәтү мөһим. Мәсәлән, Гали Вәлиев юл фаҗигасендә гаепле дип язып чыкканчы, юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе җиткергән мәгълүматларга таяну куркынычсызрак булачак. Мәгълүматны кайсы очракларда җентекләп тикшерү кирәк соң? Кайчан беренчел чыганакны эзләү мөһим. Әйдәгез хәзер шул хакта сөйләшик. Соннар. Беренчел чыганак текстта соннарны буташтырып биреп, башкаларның шул хатаны кабатлавы иң еш күзәтелә торган очрак. Шуңа күрә язмадагы һәр сонны яхшылап тикшерү кирәк. Бу күбрәк вакыйга булган датаны дөрес язмау, туган елларда хаталану күренеше. Моны тикшереп карау бик җиңел. Башка чыганаклар ни язуын ачып карарга, яисә инде саллырак чыганакларга, рәсми белешмәлек, энциклопедия, шул тармакта эшләүче белгеч яки оешманың үзенә мөрәҗәгать итәргә була. Исем, вазифа, дәрәҗәләрне атаганда хаталану. Хата җибәрмәс өчен социаль шелтәрләр, сайтларга мөрәҗәгать итегез дияр идем. Мондагы мәгълүматның да искергән булуы ихтимал. Язарга уйлаган яки интервью алган кешенең үзеннән сорагыз, ялгышмассыз. Исемен дә төгәл язып калырга онытмагыз. Юкса, Гали Вәлиевнең Вәли Галиев булып куюы да ихтимал. Атама һәм аббревиатурада җибәрелгән хаталар.
Оешма, төбәк атамаларының дөрес язылышын тикшерегез. Кыскартылган атамалар, ягъни аббревиатура биргәндә дә төрле чыганаклардан өйрәнү тиеш. Оешманың рәсми документларында нинди атама кулланылганын белеп, шулай язу дөресрәк булыр. Терминология. Терминнар белән эш иткәндә билгеле бер һөнәр ияләре генә кулланып сөйләшкән сүзләрнең мәгънәсен аңлап язу мөһим. Моның өчен онлайн сүзлек кулланырга киңәш итәм. Законнар. Әгәр язмагызда законнан үземтә китерәсез яки шул канунга нигезләнеп мәгълүмат бирәсез икән, бу законның актуальлыгын тикшерү кирәк. Канунның искергән булуы яки бөтенләй гамәлдән чыгарылуы ихтимал. Аларны рәсми органнарның махсус сәхифәләреннән карап була. Шуны истән чыгарма. Расланган мәгълүмат ялган, шау-шулы сенсациядан күпкә өстенрәк. Безнең төп кагыйдә нинди әле? Оныттыгызмы? Моны белү өчен мин журналист булам онлайн дәресләренә кушыл. Менә бу сылтыма аша мин сине көтәм. Сау бул!